Эфир дулкыннарында тағы да сезне чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы сәламли. Бүгенге беренче котлау сүзләрен һәм изге теләкләрне эченә алган хатны хөрмәтләрдән хөрмәтле юбилярыбыз Кәбирова Альфира Сәхи кызына тапшырырга ашыгабыз. Югары Яркәй авылында матур гомер кичерүче, безнең өчен җир йөзендә бик кадерле булган, яраткан кешебез, тормыш иптәшем, сөекле әниебез, ягымлы, назлы, карт әниебез Альфира Сәхи кызы Кәбированы ихлас күңелдән 70 яшьлек истәлекле гомер бәйрәме белән тәбрик итәбез. Безнең кадерлебез, күз нурыбыз, ямьле базы буенда урнашкан Янтуган авылында укытучы гаиләсендә беренче бала булып дөньяга килә. Дөмәй урта мәктәбен тик яхшы билгеләргә генә тәмамлаган кыз Башкортстан авыл хуҗалыгы институтының икътисад бүлегенә бара. Югары уку йортының соңгы курсында белем алганда механика бүлеге талибы әтиебез Сәгыйть Кәбиров белән гаилә корып, юллама буенча туган районнарына эшкә кайталар. Кадерле әниебез хезмәт юлын Дәүләт банкның Югары Яркәйдәге бүлекчәсендә кредит бирү буенча инспектор буларак башлап, кредит бирү начальнигы, банк бүлеге управляющийның урынбасары вазифаларын башкара. 2002 елдан лаеклы ялга чыкканчы Уралсиб җәмгыяте филиалының Югары Яркәйдәге өстәмә офисы бүлекчәсендә намуслы хезмәтен сала. Кайда гына эшләсә дә кадерлебез тырышлыгы, тыйнаклыгы, һөнәренә бирелгәнлеге белән коллегаларының күңелен яулый. Эшен намус белән башкарганы өчен төрле инстанцияларның мактау грамоталары, рәхмәт хатлары белән бүләкләнә. Хезмәт ветераны исемен горур йөртә. Сөеклебез яшьлек мәхәббәте, әтиебез Сәгыйть Әфсәх улы белән безгә, ике кызларына, йолдызларына гомер биреп, икебезне дә күз карасыдай карап, дөрес тәрбия, белем биреп, олы тормыш юлына чыгардылар. Без, кызлары, икедә уйламый әниебез юлын сайлап, бухгалтер һөнәрен үзләштереп, бүген икебез дә Уфа шәһәрендә яшәп, уңышлы эшләп йөрибез. Безгә шушы якты дөньяны бүләк итеп, бар күңел җылыгызны, йөрәк назыгызны биреп, безне яратып үстергәнегез өчен, безнең хакка кылган барлык игелекләрегез өчен дә мең рәхмәтләр әйтеп, баш иябез сезнең алда, дип яза юбилярыбызның балалары. Безнең өчен шулай янып, безне хәстәрләп, кайчан кайтсак безне ачык йөз, шат күңел белән парлашып каршы алыр кешеләребез булуы белән без бик бәхетле. Язмышыбызга мең рәхмәтлебез. Баланың баласы балдан татлы диләр. Кадерле кешеләребез оныклары эчендә üzülеп, җан атып торалар. Әти белән әниебез яшьлек таңнарында кабынган саф мәхәббәтләренә әлеге көнгә кадәр кер кундырмый, күпләр өчен үрнәк булып, сокланырлык, матур, бәхетле, парлы гомер йомгагын сүтәләр. Аларга күзләр тимәсен дибез. Әле булса кыш кыртын асрап, бакча тутырып, яшелчә җимеш, хуш исле берсеннән берсе матур чәчкәләр, гөлләр үстереп, умарта тотып, тормышның ямен, тәмен тыйып, Ходай биргән һәрбер якты көнгә шөкер кылып яши бирәләр. Кадерле тормыш иптәшем, әниебез, карт әниебез, син үткән гомер юллары үзе бер тарих. Шатлыклары да күп булгандыр, авыррак мизгелләре дә урап үтмәгәндер. Иң мөһиме, син сау-сәламәт бул, имәннәрдә ныклы тазалык белән, әти белән тигез булып, тормышны яратып, безне сөендереп, озын-озак еллар гомер ит. Безгә биргән акыллы киңәшләрегез, һәрбер җылы, төпле сүзләрегез, безнең хакка кылган изге гамәлләрегез өчен сезгә ихлас рәхмәтебезне белдерәбез. Худайның мең рәхмәтләре яусын сезгә. Шушындый күркәм бәйрәмнәрне тагын бик күп тапкырлар бүгенгедә якыннарыбыз белән бергә каршы алырга насыйп булсын. Балам диеп каршы ала әни безне туган тупсада, безне генә түгел, бездән туган оныкларын ала кочакка. Гомерең озын, якты, тигез булсын. Сызламасын аяк-кулларың, бер качанда сүрелмәсен иде күзеңдәге якты нурларың.
Авырмасын тәнең, сықырамасын жаның, яқты йөзен хаман яктыртсын. Ходай сиңа картлык көннәреңдә рухи өмет, шатлык артыртсын. Иң изге теләкләр белән сине üzülеп яратучы тормыш иптәшең, балаларың, оныкларың. Хөрмәтле Альфира Сәхи кызы, 70 яшьлек гомер бәйрәмегез котлы булсын. Тормыш иптәшегез, балаларыгыз, оныкларыгыз шушы җылы эчтәлекле хатта юлаган бар теләкләрдә кабул булсын. Киләчәк көннәрегездә дә язмыш бүләк иткән бәйрәмнәрне шулай бергәлектә, бердәмлектә, исән-имин каршы алырга язсын. Иң матур җырларның берсе сезгә бүген бәйрәм киштәнәче булып барып ирешсен. Isen sağ yere değilse Uyumda da küngelde de Yaşı bitsin en iyisen Doğan günün belemeni Kaderlen berden bere Dilimizge dileklerine Uzun bulsun ömre Dilimizge dileklerine Uzun bulsun ömre Hoşan ayı bolasa Görüp şol şeşlerini Min dilim senin her vakit Yılmayıp yaşayan yine Doğan günün bileneni Kaderlen berden bere Dilimizge dileklerine Uzun bulsun ömre Böyle giderge dip suzan Matur şeşek beyleme Min yaradan